Biz yazdık nega Mikhail Borisovich Petrovskiy ул bizning Rossiya muzeylarının yetakchisi. Onun ismini de yazdık. Ministerство культурага да yazdıq. Өзебезнең министрга да Аюпова Ирада Хафизьяновна, аның белән дә сөйләштек. Biz Звезда Поволжьеда целая серия не бердек. Ну, нәтиҗәсе менә шул инде, менә бүтән җиргә күчәбез. Нәтиҗә шундыйрак. Без менә шушында калырга дип, чөнки бу здание, бу бина эшләнгән иде Ленин музее өчен. Шуңа күрә моны безгә 1992 елда шуңа күрә безне монда урнаштырдылар да. Вот бу Милли мәдәният музее менә шушы Министрлар кабинетының карары белән 1992 елның 16 сентябрьдә оештырылган да иде. Шушы Ленин музее бинасында. Менә без 30 елга якын шушында эшләдек, шушында бик уңышлы эшләдек. Без эшләдек Казан милли мәдәни үзәге белән бер бинада һәм бер милли идеяга хезмәт иттек. Әйе. Ну, менә хәзер инде шушындый ситуация килеп чыкты, эшләптер менә монда милли китапханә оештырырга уйлыйлар. Шундый карар чыккан диләр, без ул карарны булай менә безгә китергәннәр юк ул карарны, ләкин милли китапханәгә каршы бара алмыйбыз. Милли китапханәне төзиләр икән, шуңа күрә без чыгабыз, безгә бүтән бина вәгъдә итәләр, ләкин әле бака кая икәне билгеле түгел.